Хамығығыз Башқұртстан Юлдаш телеканалының күс мәселе студияһыда Туратау Конгресс холынан сәлемлей. Бүгін бұнда қатын-қыздың бәхет билемәһе бөтөрәсәй академия эшләй. Студияла Гүлсемә Эштанова. Һәм минзур ихласлык менән студиябыздың кунагы Башқұртстан Қатын-қыздар союзы рәисе Рәшидә Солтанованы сәлемләйм. Рәшидә Искәндәровна, һаумыһығыз. Һаумыһығыз. Шулай итеп, бүгінгі академияның игътибар үзәгендә нинди проблемалар бүген түңәрәк өстәлдә фикер алышуның темаһы булып торды. Бүгін бына шундай біз күңел зурлыгы менә шаһидбыз. Шундай кызыклы һөйләшүләр булды. Бына академия дип әйттегез бит инде. Бөтәбез дә академик булып киттек. Академия күләмендә үткән зур мына шу сарала катнашу бәхетенә бүген бүтән хатын-кызлар ия булды. Чөнки мына безнең түңәрәк өстәл бүтән республикага подключаться Тура эфирдә барды бит инде. Бына бүтә республика карап, бына хатын-кызларның нисек эшләве, нимәләрдә аларны борсый, ниндәй һораулар белән алар бүген шөгыльләнәләр. Бына ошо турында бүген зур һөйләшү булды. Минеңсә бына түңәрәк өстәлдәге борсулар әлбиттә иң беренче бына бүгенге мин без булган территория биләмәләре турында борсыган мәсьәләләрнең иң зур мәсьәләһе булды. Хатын-кызларны югары кимәлгә күтәрү, аларга зур вазифалар тапшыру, күбрәк аларның кимәлен, аларның акылын, аларның бына тырышлыгын дөнья күләмендә һәм бына шул теге кадрларны күләмендә, җитәкчелек күләмендә күрһәтергә дигән мәсьәләләр каралды бит инде. Ысынлап та бына бүгенге көндә Аллага шөкер 2 глава хатын-кыз башлыгы булды бит инде Иглин районында һәм Кыйгы районында. Әмма ләкин безнең республикага ул бик аз. Чөнки әле Советтар Союзы вакытында безнең ниндәй зур Стәрлетамак калаһында Шибланова 16 ел итәкләнеп ниде. Менә шу химзавод, бүтән заводтарда менә хатын-кыз төзене. Хатын-кызларның барлык мөмкинлекләре файдаланылмый. Бuna файдаланылмай әлбиттә бына. Буны мин үзебездән дә күрәм инде. Без үзебездә тырышмайбыз. Бына безнең хатын-кызлар ничектер моналар көтеп торалар. Әйдәгез менә килегез дигәндә менә. Бүгенге көндә менә конкурста катнашырга кирәк, үзеңне күрһәтергә кирәк, тырышлыгыңны белдерергә кирәк, информация бөтендә балык булырга тиешең. Бына шул нигә кимәлгә әле пока җитә алмайбыз. Шулай да Рәшидә Искәндәровна һеҙҙе бүлдерәм, чөнки урындардағы қатын-ҡыҙҙар советтары бик әүҙем эшләй һәм уларҙың абруйы совет осороман сағыштырһаҡ шул уҡ кимәлдә ҡалған. Бәлки көслөрәктер дә. Ну, бына женсоветтар гына түгел, безнең ауылдарда мына нигә сельсоветтар дип әйтәйек инде. Бына шу итәкләгән 30% где-то һәр өсөнсө авылдагы биләмәләрнең башлыгы, хакимият башлыктары хатын-кыз. Хайлаусылар бүген хатын-кызларга күбрәк ышаныс белдерәләр. Чөнки хатын-кыз биләмәлә итәкчелек итә, ул күбрәк социаль мәсьәләләргә игътибар итә. Ул как-то мына ирләрнең икенчерәк битендә караш. Шуның өчен бына бүгенге көндә хайлаусылар хатын-кыз кандидатураһын хуплайдар дип әйтер инем мин. Шулай да бына бүген социаль проблемалар улар бөтенләй игътибарһыҙ калдырылмай дип әйтә алмайбыз, чөнки хәйрия фондтары ла эшләй, йәмәгать оешмалары ла бихисап кына. Шулай да без бүген бына кемдәргә ярдәм кулы һуҙабыҙ? Ну, без инде ауылдарда иң беренче без бына шул теге проблемалы гаиләләргә. Мына әлбиттә бик аяныслы хәл һаман искән хатындарда бар. Мына бүгенге көндә шул тиклем зур проблема мына шу искән гаиләләр. Бирәк тә әгәр дә искән ир исә хатын-кыз һәйбәт булһа, ничектер гаилә балалар турып каламады, караулы була. Әгәр дә инде хатын-кыз исә башлаһа, ул инде ул зур проблемага әйләнә. Шуның өчен мына без шул проблема менән нык шөгыльләнәбез. Шул тиклем бына теге авыл
авылдар, теге эсмәгән авылдар, Аяк авылдар? Аяк авылдар бит инде ул менә шул хатын-кызлардан башланды бит инде. Бәйли районында иң беренче хатын-кызлар советы башланды, уны 30 ел элек. Шулай ук хаумыгыз авылдаштар, тоже хатын-кызлар советы башланды ул эштә. 52 ел инде ул хәрәкәткә. Бүтән җирдә менә авылларда хөкем итә. Бүгенге көндәге менә агинәйдәр, башкорт хатын-кызлары оешмалары, безнең женсоветтар, алар бөтәһе бергәләшеп эшләйдәр. Аллаһка шөкер, аларның эше бына ничек тә булса күренеп тора, и ничектер теге результат бирә. Һәм суррогатка каршы көрәш башында хатын-кызлар тора дип әйтһәк, хата булмас. Әлбиттә. Бына есем милиция диге МВД кешеләре керә алмаган ергә, инә алмаган ергә безнең хатын-кызлар советтары аяк тибеп керә инәләр бит инде. Уларны индермәй мөмкин түгел. Алар яки ул күршеганың, яки апаһы, ни бына бу нияттән инде бына шу хатын-кызларның хәрәкәте, аларның авылдагы эштә һөдемтәле. Инде ул мына агас утырту, инде ул шишмәләрдә, корган шишмәләрдә, мына Благова районында 2 ел элек хатын-кызлар бер шишмәне дитләр коткардылар дип әйтәм инде. Ниндәйдер спонсор табып, 50 метрлык турба табып, һауды ибәреп, менә шул ул нигә шишмә бөтенләй беткәйне. Аны алар барлыкка китерделәр. Менә бүгенге көндә менә явындар юк бит инде. Шул тиклем менә шул шишмәләр турында уйларга кирәк. Әлбиттә безнең хатын-кызлар был эшләр менән дә шөгыльләнәләр. Искәндәровна, сынапта бына әйттегез, проблемалы гаиләләр бүген игътибар үзәгендә. Әмма еш кына шулай килеп сыга, республикала ниндидер бәла-каза тура, республикала гына түгел, гомумән Рәсәйдә ниндидер бәла-казасыга килһә, без бу сабап аптырайбыз. Шул тиклем матур гаилә ине, өлгөле гаилә ине, барыһы алдагүл һымак ине, тибез. Димәк, ниндидер комплекслы караш булырга тиеш гаиләләргә. Ну, уңа мисал әйтеп, менә Ушалла булган хәлдә әйтәм, менә былтыр булды бит инде, нигә? Ана теге үтереп, мылтык тотып, ул һәр гаиләләр юк, ул гаиләләр түгел, шулай ул гаилә бик шаныслы гаилә, уны беркем дә теге проблемны гаилә дип күрмәгәндәр. Шулай ук Байрам совхозында менә Уральскийдә бит инде хатынын теге яндырып, погребка төшереп, нигә яндырып маташты бит инде. Ул тоже ул бер кайда учетта тормагандар алар. Шуның өчен менә Казандагы вакыйга тоже улар бит тоже учетта тормагандар. Ничектер менә гаилә безнең менә теге за семью уртар итә, за семью замками диләр бит инде менә. Гаилә безнең бүген объект түгел, ул субъект түгел, ул просто объект. Аны карайдар, но керә алмайдар уга. Менә шуңа гаиләгә менә статус субъекта, аны вот ничектер менә семейный кодекста үзгәртергә кирәк безгә, икенче төрле караш. Иң зур проблема мәктәптәрдә гаилә турында дәресләр булырга тиеш. Ягъни без бүген кызларыбызны буласак әсәй дип, улдарыбызны һин буласак атай дип тәрбияләргә тиешбез. Ну кем дә аны тәрбияләй? Әлеге бүгенге көндәге ата-әсәләр алар үзләре белмәй. Ул ничек ул балагын ничек булырга тиеш? Потому что ул үзен өйрәтмәгәннәр улны. Кем бүгенге көндә? Бүген ата-әсәләр көне-төне эштә, улар акча эшләргә мәҗбүр, балаларның вакытыга калмай. И безнең балалар менә шул гаджет менән бит инде ултыралар, теләһә нинди ни карап. Ул тоже влияет. Әйтә алабыз, кайһы бер бәләләрнең нигезендә эшһезлек һәм битарафлык ята дип. Ну, шулай дип әйтергә лә мөмкин әлбиттә. Но әмма башка менә нидә, әгәр дә инде семья, гаилә корганда серьез караш булып, әзерләнеп, менә шундай бала тудыру ул просто гына түгел, ул бала кирәк, менә шулай, шундай тегенди җаваплылык кирәк менә шул. Ул баланы бит инде әдәм итәргә кирәк, тырышлык кирәк. Бүгенге көндә менә күп льготалар бар бит инде, бар шундай гаиләләр менә шул акча өчен ул балаларына нитмәенсә, ну андай мәсьәләләр тоже бар. Ну, шул балалар аркасында теге аксалып яшәүче теге эскән гаиләләрдә әлбиттә бар. Ул менә шундай зур проблема. Менә шундай гаиләләр белән безнең женсоветтар тоже нык конкрет шөгыльләнәләр.
Башкортстан Катын-кызлар союзунун тагын ниндей максаттары, бурыстары бар? Бүгінгі күнде біздің мына мақсаттардың ең біріншісі мына шул жынсоветтарға теге юридик не берерге оларға грант алырлық мүмкіншілік. Шул гранттарды мына шу ауылдағы проблемаларды сесерлік етіп шундай нейдер булдырырга, қолланырға. Һәм мына біз көп немені білмейбіз, мына информированность деп әйтәбез бит инде. Мәгълүмат етмей. Мына шундай социальный гранттар бар мына теге. Шуларды білмейбіз, мына көп ақсалар тұрып қала, мына еладағында ол ақсалар қойда кете. Көп мына, даже мына қойы бір ғайлелер білмей олардың нинде льготаға ол алар неге претендовать могут деп әйтегенде. Шуның үшін мына шултық информированность етішмей. Біздің әлбетте сайтыбыз бар, біздің үй, крепость, менің үйім крепость деген біз сайт астық Facebook'та. И шул шуның біз ішлейбіз, бүтін жынсоветтар шунда, бүтін информация шунда туплана, әмі ләкен улғына етішмей. Алла бірхә мына шул пандемия бүтіп нетхәк, біз енді бүгінгі күндегі мына шул зор мероприятиянан бүгін саралан, бүтін жынсоветтар келі бейтін райондың етәкселері. Һәм оларсын бәлкі өші мәғлүмәтті ярдан да кәрәктір. Бүгінгі мына бұлған мәғлүмәттер, алған мәғлүмәттер, меніңсе біздің қатын-қызлар советтарына бик зор ярдан боласақ. Рашескандарына, бұна қатын-қызлар советтары ішләй, бик әудің мұны ішләй, орындарда тенек орта саяшы бұна совет райыстарының? Әлбетте мұна яштерді ылықтыру проблема тұра. Біз қадір яңы қонат, молодежный крыло деп әйтегенде яштар қонаты барлыққа келтірдік. Ол Мәскеуде оқып та қайтты енді ол біздің қыз Юлия. Мұна ол қадір башлай, ол ішті яштерді ылықтырабыз. Но бик югіріп келмейдер яштер. Сүнке бесплатный ішке біздің яштер бик ынтылып бармайдар. Рашид Искандаровна, көді бізді йомғақлап, елге шындай фәлсәфе хорау, шулай да қатын-қыздың бәхеті немелі ол әдіңізі? Қатын-қыздың бәхеті ол ең бірінші мына ғайлелі деп ойлаймын. Ниндегіне әйтәкті ол мына шундай чиндар алырға тейіш, шундай карьера болырға тейіш дейәкті, қатын-қыз әгерді ғайлелі бәхеті болмаға, балаларында бәхеті болмаға, оның іштәлі оңыштары әд боласақ. Шуның үшін бұна ғайлеләге бәхеттер, балалар бәхеті, ирінің хүйеуі болырға тейіш біздің қатын-қызларға. Һәм қатын-қызлар біздің республиканың, бұна ұшы зор мероприятиянан хоң, біздің республиканың етәкселерінің шундай зор ихтибарынан хоң, тағында тырышып іштейесәктер, әлбетте демография кәрәк бізге, демография. Шундай күршілер, Қытай, Япония, шундай тығызды нидер болғанда... Бұның ендірі шәскандарына икенсе мәселе, шылай біз бұныңмен шөдіңмен тағыла хүйләшірбіз, әдіңмен студияла хүйләші тұрған темаларда бек көп. Әңгәмәгідісіні зор рәхмәт, артабанғы бүгінгі күнігіз оңышлы өтін. Құрметлі тамашасылар, шылай етіп біздің студияла, Күсмә телевизион студияла, Башқұртстан Қатын-қызлар союзы рәйесі Рәшида Солтанова болды. Ихтибарыңызға рәхмәт, бәхетлі болыңыз.